Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Нуриева, исәнмесез? Бүгінгі шарылышның төп темалары. Заманча білім беру практикасы. Ознакай районында методистлар ұйышмалары жетекшілері қатнашында конференция узды. Бәлкім енді менә шушы әнием, һәм инде абыемның һөнәрләренә гашык булып, мин шушы укытучы һөнәрен сайлаганмындыр. Білім һәм ұсталықны тикшеру. Қалабызда студентлар арасында автосессия 2024 республика бәйгесінің муниципаль этабы узды. Мнений немного, потому что это полигон для меня незнакомый. Я здесь не сдавала, ни разу не была, первый раз сегодня здесь и переживаю. Соллы тарих битләрендәге вакыйгалар. Сезон ачылышы алдыннан Колабыз театры буйлап экскурсия оештырылды. Сложная задача. У нас там целая труппа играет в этом спектакле. И мы пробуем как-то рассказать о тех людей, кто тут существовали. Татарстанлыларга шәхси кабинет аша республиканың бердәм дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталына җир законнарын бузу мәсьәләләре буенча консультация сорап мөрәҗәгать итәргә һәм кирәк булган очракта профилактика визит белән җирләрне саклау һәм файдалану буенча дәүләт инспекторын чакырырга мөмкинлек туды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Мундай чараларны уздыруның төп максаты гражданнарны һәм бизнесны җир законнарының мәҗбүри таләпләрен намуслы үтәүгә стимуллаштыру. Һөнәри очрашу вакытында штрафлар билгеләнми һәм мөрәҗәгать иткәндә очрашуның күзгә-күз яки дистанцион форматын сайларга була. Сайланган форматка бәйле рәвештә билгеләнгән вакытта инспектор объектка барачак яки мөрәҗәгать итүче белән видео элемтә аша элемтәгә керәчәк. После подачи заявления. Ариза биргәннән соң шәхси кабинетка һөнәри визитка язылуны раслау турында хәбәр киләчәк. Әгәр сайланган вакыт буш булмаса, инспектор башка вариантлар тәкъдим итәчәк. Билгеләнгән вакытта үз объектын күрсәтергә әзер булырга кирәк. Показать свой объект. Росреестрның онлайн сервислары актив үсә. Хәзерге вакытта дәүләт хезмәтләренең күпчелеге ведомство тарафыннан дистанцион рәвештә бердәм дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы ярдәмендә күрсәтелә. Безнең хезмәткә консультация сорап мөрәҗәгать итү яки дәүләт хезмәтләре аша очрашуны мөстәкыйль рәвештә тәкъдим итү мөмкинлеге безнең гражданнарга һәм бизнес вәкилләренә үз вакыт ресурсларын шактый экономияләргә мөмкинлек бирәчәк тагын бер яңа мөмкинлек булып тора. Ел саен Татарстан Росреестры тарафыннан ведомство инициативасы белән йөзләп профилактик визит үткәрелә. Әлмәттә яшәүчеләр чисталык кагыйдәләрен бузып, чүп-чарны контейнерлардан читтә ташлый башлаган. Бункер мәйданчыклары янындагы чүплек кырткычларны җәлеп итә һәм махсуслаштырылган техника кыруын кыенлаштыра. Тәртипне саклау өчен экология һәм төзекләндерү департаменты бункер мәйданчыкларында өстәмә камералар урнаштыра башлады. Бу хукук бузучыларны административ җаваплылыкка тартырга мөмкинлек бирәчәк. Исегезгә төшерәбез, хукук бузулар өчен штрафлар каралган. Россия Федерациясе административ хукук бузулар кодексының 8нче маддәсе буенча шәхси затлар өчен 30 000 сумга кадәр булса, юридик затлар өчен 200 000 сумга кадәр. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. 2023 елның 11 гыйнварыннан мондый хукук бузуларны автомат рәвештә теркәү мөмкинлеген бирә торган норма үз көченә керде. Һәм карарны полиция хезмәткәрләре һәм урманның баш күзәтчелеге хезмәткәрләре шул исәптән камера мәгълүматларына нигезләнеп чыгарырга мөмкин. Моннан тыш, халык инспекторы кушымтасы аша гражданнар автотранспорт белән законсыз рәвештә чүп ташлау турында хәбәр итә һәм акчалата бүләк алырга мөмкин. Юллар торышы начар булу сәбәпле халык үз шикаятьләрен телекомпания безгә җиткерүен дәвам итә. Бу юлы безгә Югары Акташ авылы халкы мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренчә, авыл урамнары күптән ремонт күрмәгән. Күп дигәндә, чыкырларны вакташ белән күмеп чыгалар диялар. Җирле халык белән очрашуда хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанов булып кайтты. Әлеге авылның төп проблемасы ул юлларның начар булуы. Аннан кала һәрбер машина узгач, монда тузан туза. Әлеге йортларда яшәүчеләр бу проблема белән интегәләр һәм алар бу мәсьәләнең чишелешен максат итеп куялар.
Шоссейный урамы машина йөрү ягыннан иң активы. Жеңел автомобильләрдән тыш монда йөк машиналары, төзелеш махсус техникасы һәм мәктәп автобуслары йөри. Ә бу юлдан узу үзе бер квест, чокыр я түмгәкләр. Өстәвенә авария хәлен булдырмау максатыннан борылышны каплау нәтиҗәсендә бу торак пунктта күптән түгел үзәк урам ябылган. Нам сейчас закрыли центральную дорогу. Разворот. Безнең үзәк урамны яптылар. Хәзер менә шоссейный урамы тулы машина, тузан туза. Безнең бер генә үтенеч, авылның 2 урамын ремонтларга иде. Йөреп булмый, бер чокырны урап усаң, өчесенә эләгәсең. Тут очень пыльно. Ездить невозможно. Кочки, одну объезжаешь, в 3 залетаешь. У нас в этом очень прям проблема. Хотели, чтобы все помогли нам. Авыл халкы бу хәл белән бер дә риза түгел. Машиналардан чыккан газ да, бетмәс төкәнмәс тузан да аларның йортларына бара. Алар шуның белән сулый. Югары Акташ авыл җирлеге башлыгы Александр Шутунов күп еллар дәвам иткән проблеманы хәл итү белән кызыксына. Теперь ездить вот по этим ахабинам. Менә шушы юлдан машиналарын вата-вата йөри халык. Бу низакны шишәргә кирәк. Без бит асфальт сорамыйбыз. Урал ташы җәеп куйсак та халыкны тузаннан саклап калыр идек. Прошу, не надо положить асфальт. Нам надо положить хороший ШПС, уральский камень, дробленку, закатать, хотя бы вот первоначальное население, чтобы от этой пыли сохранить, понимаете? Восстановить заезд нормальный, сделать, и все будет хорошо. Әлеге торак пунктта 300-дән артык йорт исәпләнә. 1000-дән артык кешенең һәр кайсын юлларны төзекләндерү темасы борчый. Сорау әлегә ачык кала. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында методистлар оешмалары җитәкчеләре катнашында конференция узды. Бу Ознакай районы өчен традицион форма. Ул заманча белем бирү практикасына кирәкле һөнәри педагогик һәм методик компетенцияләрне актуальләштерүгә юнәлдерелгән. Әлеге чара бу юлы Урманай авылы гомуми белем бирү мәктәбе базасында үткәрелде. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Авыл мәдәният йорты каршында кунакларны мәктәп директоры Гөлшат Хайбуллина һәм татар теле укытучысы Эльвира Иксанова каршы алдылар. Алар авылның кыскача тарихи һәм күренекле кешеләре хакында белешмә биреп, катнашучыларга истәлеккә китапларда өләштеләр. Алга таба методистлар өчен квест биремнәрдән торган чара уздырылды. Анда 3 команда төрле инстанцияларны үтеп көч сынашты. А команда как поддерживать должна? Шунда ук Карбыз бәйрәме дә оештырылды. Очрашу чын мәгънәсендә бәйрәм төсе алды. Алга таба фестивальнең икенче өлеше Урманай гомуми белем бирү мәктәбендә дәвам итте. Методистлар 100 еллык тарихы булган мәктәп коридорлары буйлап экскурсия ясадылар. Биредә заманча ремонт ясалган, белем бирүдә тәҗрибәле педагоглар хезмәт куя. Мин үземнең туган мәктәбемдә инде 29 ел хезмәт итәм. Кайчандыр мин үзем шушы мәктәпне тәмамладым, ә хәзер инде биредә үземнең укучыларыма туган тел һәм әдәбияты буенча белем бирәм. Әлбәттә, минем хезмәтем дәүләтебез тарафыннан да зур бәя алды. Узган ел миңа Татарстанның атказанган укытучысы исеме бирелде. Мин моның өчен җитәкчеләремә һәм әлбәттә иң акыллы укучыларыма бик рәхмәтлемен. Мәгариф министрлыгы оештырган татар телен үстерү буенча біз 2022 елда грант оттык, 500 мең грант. Аңа инде без менә укытучылар бүлмәсен конференц зал дибез инде, аны мебель белән, музейны яңа мебель белән тулыландырдык һәм интерактив такта алынды инде, панель дип әйтим, һәм менә актлар залы өчен безнең аудио аппаратура алынды. Район методик фестивалендә катнашучылар арасында Ознакай шәһәренең 4-нче лицейында физика фәне укытучысы Гөлгөнә Кашапова да бар. Аларның гаилә династиясенең педагогик стажы 500 елдан артып китә. Хезмәт стажым мәктәптә 25 ел укытам. Әтием, әнием укытучылар, әбием укытучы. Шулай ук әтием яклап апалар, туганнар барыбыз да укытучылар. Сеңлем инглиз теле укыта, үзем физика фәнен укытам. Айгөл Латыпова Урманай мәктәбендә тарих һәм җәмгыять белеме укыта. Ни өчен бу һөнәрне сайладыгыз дигән сорауга җавабы шундый булды. Чөнки инде минем әнием укытучы булып гомер буе эшләде. Ул инде башлангыч класслар укытучысы булды. Шулай ук әниемнең бер туган абыйсы, безнең география укытучысы һәм инде Чаллы шәһәрендә яшәп, гомер буе шушы һөнәренә тугры калып укытучы булып эшләде. Шулай ук инде Илшат абыйның кызы Алсу, ул безнең
Казан педагогик дәүләт университетын бетереп, английский язык укытучысы булып эшли, бүгенге көндә инде ул Америкада яши кызы белән. Бәлкем инде менә шушы әнием һәм инде абыемның һөнәрләренә гашык булып, мин шушы укытучы һөнәрен сайлаганмындыр. Фестиваль кысаларында яңа уку елында мәгариф учреждениеләре алдында торган актуаль идеяләр һәм методик проблемалар турында фикер алыштылар. Педагогларның һөнәри компетенциясын күтәрү бурычлары да каралды. Мәгариф сәясәтендә булачак үзгәрешләргә әзерләнүгә сизелерлек игътибар бирелде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт Татар дәүләт драма театры 80-нче сезонын башлый. Калабыз кала булып рәсмиләшкәнче үк халыкны агарту өстендә эшләгән бу учреждениенең соллы тарих битләрендә ни генә юк. Шул фактларның кайберләрен театр директоры Фәридә Исмагыйлова масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә сөйләде. Сезон ачылыш алдыннан ул театр буйлап экскурсия уздырды. Для нас немножко непривычно в такую летнюю погоду открывать сезон, но мы его все-таки открываем. Все в этом мире меняется. Театр колонналары, аның авыр имән ишекләре, калабызны кунаклар каршында танытучы билгесе. 200 ел узгач, нәкъ менә бу бина мәдәни мирас объекты булачак ди. Театр буйлап экскурсия башлаган Фәридә Исмагыйлова. Биредә һәр почмак тарихи фактлар белән сугарылган. Тамашачыларны ишек төбеннән үк тарихи фотосурәтләр каршы ала. Менә аклы-каралы фотоларда күренекле спектакльләр. Бусы театрның юбилей алдыннан тәүге тапкыр театрдан тыш төшкән фото. Халыкны яктылыкка нурга илтүчеләр калабыз фонында балкып тора. Я помню, вот там предбанники, вот я вспомнила встречу. Камиль Абый-Валиев, молодой красавец, актер, герой. Мы просто были в него влюблены. Он мне через какую-то там актрису, через какие-то третьеры мы заимели блат с ним, и он мне вынес 2 билета на спектакль «Деля Фрузгадуртки». Я это помню. 20 елдан артык театр белән җитәкчелек итүдән тыш Фәридә ханымның әле студент елларыннан ук бу бина аның коллективы һәм биредәге иҗат җимешләре белән бәйле хатирәләре, йөрәгенә тулып ташардай хис җирешләре бар. Бу очрашу шулар белән уртаклашып театрга булган мәхәббәтен аңлату теләгенә була да мөмкин булды. Әлбәттә, инде сәяхәт бу сезонның яңалыкларына тулып торды. Мисал өчен, театр жанрын гына түгел, театр бинасын сөючеләр өчен дә бирегә килеп ял итү мөмкинлеге. Аның өчен файда махсус урын булдырылган. Фото зоналар белән бергә театрда эшләүчеләрнең фотолары да яңартылган. Экскурсиядә булучылар 3 кенә минутка булса да яңа спектакльнең әзерлеген күрә алдылар. Мансур Гиләшев пьесасы буенча Нечкәбил комедиясен Дмитрий Огородников сәхнәләштерә. Нәкъ менә бу спектакль белән яңа сезон 19 сентябрьдә ачылачак. Гелдәгечә яңа сезонда яңа спектакльләр шактый булачак дип вәгъдә итә театр җитәкчелеге. Араларында иммерсив театрда булачак. Бу заманча интерактив театрның популяр формаларының берсе. Анда тамашачы сюжет эчендә үзен хәрәкәтнең төп катнашучысы буларак тоя. Нәкъ менә бу жанр белән театрның баш режиссеры Сардар Тагировский Әлмәт тамашачысына тәүге эшен тәкъдим итәчәк. Ул театр бинасының тарихы аның ачылу вакытыннан бирле күргәннәрен сөйли. Башкача әйткәндә, спектакль ретроспектива булырга тиеш. Сложная задача. У нас там целая труппа играет в этом спектакле. И мы пробуем как-то рассказать о тех людей, кто тут существовали, но мы, конечно, не можем... Кеше зал ролен үти башлаган яңа җирлектә театр артистлары авторлыгындагы җылы очрашулар быел да дәвам итәчәк. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Шушы көннәрдә Әлмәттә студентлар арасында автосессия 2024 республика бәйгесенең муниципаль этабы узды. 12 катнашучы егет һәм кызлар иң яхшы исем өчен көрәште. Традиция буенча бәйге 3 этаптан торды. Автомобильне техник карау, теория һәм практика өлеше. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Студентлар башта юл хәрәкәте кагыйдәләрен тикшерде. Аннары автомобильдә фигуралы йөрүдә ярышты. Бәйгенең төп максаты уку йортларында укучылар арасында юл транспорт хәрәкәтләре санын киметү, яшьләр арасында юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча белемнәрне ныгыту һәм юл хәрәкәте иминлеген пропагандалауга җәлеп итү. Во-первых, это должны быть водители, имеющие... Беренчедән, бәйгедә катнашучылар шәхси файдалануда транспорт булган яки анда йөрергә хокукы булган машина йөртүчеләр булырга тиеш. Шулай ук Б категориясендәге машина йөртү таныклыгы булуы тагын бер шарт. Бәйгегә әлбәттә уку йортында машина йөртә һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен белгән кешеләрнең иң яхшыларын сайлап алдылар. Умеет и водить, и знает правила дорожного движения.
Оқу йортларының 4 командасынан 12 катнашучы команда һәм шәхси зачетларда иң яхшысы исемен алу өчен көрәште. Алар билгеле бер вакыт эчендә маневрларны дөрес итеп башкарырга тиеш иде. Волнение немного, потому что это полигон для меня незнакомый. Я здесь не сдавала, ни разу не была, первый раз сегодня здесь и переживаю. В данный момент вы стоите на финише. Здесь вы будете финишировать. Поэтому... Иң-иңнәре бәйгенең зона этабында катнашачак. Самый старший вот с опытом у меня 1 год вроде бы. Безнең иң тәҗрибәле катнашучының машина йөртү тәҗрибәсе 1 ел, ә булай катнашучыларның машина йөртү тәҗрибәсе уртача 6 ай. Ягъни бу бәйгедә алар яңа белем һәм күнекмәләр белән катнаша. Бездә нигездә автомеханика бүлегенең 3нче курс студентлары җәлеп ителә. Казанга бару мотивациясе бик яхшы. Укучылар үзләренең белемнәрен, автомобиль йөртү күнекмәләрен күрсәтергә республика бәйгесендә призлы урыннар алырга телиләр. Хотят как-то призовые места занять на республиканском конкурсе. У кого дополнительные вопросы? Не нажимайте никуда, ждете. Бәйге йомгаклары буенча Тиспи идарә университеты һәм Сәүдә икътисад техникумы командалары 3нче урынны бүлештеләр. Икенче булып Әлмәт политехник техникумы студентлары узды. Беренче урынны Һөнәри көллият командасы яулады. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынур Ива һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.